Газиз милләттәшләрем, 1552 елның 15 октябрендә Казан ханлыгы җимерелеп, таркалып, юкка чыга. Безнең өчен изге, кадерле булган бийек дәүләтебез юкка чыгуы безнең күңелләребездә, йөрәгебездә һәр вакыт сыркып тора. 180 меңлек урыс гаскәре белән Явыз Иван Казан шәһәрен басып ала. Аңа каршы 35 меңлек татар гаскәре чыга. Ләкин кешеләр тигез булмау сәбәпле татарлар җиңеләләр. Ләкин искиткеч зур батырлыклар күрсәтәләр. Инде күңелдә калганнарның берсе тагы 15-16 яшьлек шәкертләр үзләренең мәчетләренә урыс солдатларын кертмәс өчен кулларына кылыч тотып шәһид итәләр. Ягъни шунда канга батып үләләр. Мондый вакыйгалар әлбәттә тарихта кабатланмый. Инде иң аянычы шул. Явыз Иван татар ханлыгын җимереп, Казанны басып алгач, дөньяда күрелмәгән вахшилекне күрсәтә. Казанның кешеләрен суеп чыга. Кешеләрне, меңләгән кешеләрне салга бастырып, Идел буйлап агызып җибәрәләр. Күрсеннәр ничек җиңә урыслар дип. Әлбәттә, мондый вахшилекләр бүтән вакытта, бүтән илләрдә, бүтән халыкларда да булгандыр. Ләкин ул заман өчен бу кабатланмас вахшилек кала күңелдә. Сез әйтерсез, ни өчен син буларны сөйлисең? Нигә кирәк? Үткән бит инде. Бүген менә 460 ел булды дип. Шуның өчен сөйлим, кадерле милләттәшләрем. Без алардан сабак алырга тиеш. Мәңгелек сабак. Ни өчен? Чөнки бүгендә урыс шовинистлары безне юкка чыгарга телиләр. Милләт буларак татар милләте аларга кымачаулый. Шуңа күрә әйтәсем килә бер сүзне. Ходай Тәгалә рәхмәте белән безнең телебезне, динебезне, рухыбызны, яшәешебезне сакларга ярдәм иткән икән. Инде 21-нче гасырда без алардан ваз кичәргә тиешмени? Моны ничек күз алдына китергә мөмкин? 21-нче гасырда шушындый хәлгә милләт барырга тиешме, юкмы? Минемчә, шушы фикерне аңлата белмәгән, ачып бирә белмәгән, халыкка җиткерә алмаган җитәкчеләргә минем исем китә, аптырыйм. Инде тагы бер сүз әйтергә тиешмен. Безнең милләт кебек ичкерсез, башка милләтләрне хөрмәт итүчән, аларга зур игътибар бирүчән башка милләт юк. Чөнки аның иң зур, әйтик, примеры урысча, Бийек Ватан сугышында 100 меңләгән татарлар Россия дәүләтен яклап сугыштылар. Шуның хакына булса да бит безне сакларга, безгә ярдәм итәргә, безгә үсәргә ирек бирергә тиешләр. Инде әгәр дә без башка милләтләрне хөрмәт итәбез икән, без бит шул хөрмәтне алардан да көтәбез. Алар да безгә шулай карарга тиешләр. Әгәр дә алар чын бийек милләт булсалар. Әлбәттә, сүземне шуннан тамамлыйсым килә. Менә зур-зур матур шәһәрләр булыр, метролар булыр, зур-зур заводлар булыр. Ләкин анда үз телендә, үз динендә, үз тормышында яшәүче, милли әдәбияты,
милли сәнгате, милли музыкасы белән яшәүче халык булмас. Ул кире кайтмас. Шуңа күрә моннан 460 еллык булган фаҗиганы искә төшереп, без моны кабатламаска тиеш. Без булардан сабак алырга тиеш. Бу сабакны Ходай бирде бит безгә. Хәзер шуңа да акылыбыз җитмәсмени? Инде бу фаҗигале көнне искә алганда сүземне шуның белән тәмамлыйм. Безнең дәүләтебез өчен үзләрен корбан иткән бабаларыбызга бүгенге көн иман нуры булып барсын иде. Без аларны бөтен фаҗигалары белән зурлап, хөрмәт итеп искә алабыз. Кадерле милләттәшләрем, 12 октябрьдә шушы фаҗигале көнне искә алуны бергә җыйналып, матур итеп, үзебезне чын татарлар итеп күрсәтик, килик бергә, күрешик, хөрмәт итик. Бу безнең чын күңелдән милләтебезне хөрмәт итүебез, яратуыбыз булыр.